Hurmatly dostlar һәм тугандар, бүген безнең темабыз ул ислам динен тулыһынча кабул итү. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коранда шунда сүзләр әйтә: "Я айюхаллазина аману дхулу фис-силми каффатан ва ла таттаби'у хутуатиш-шайтан." Я иман килтергән кешеләр, я иман килтергән бандалар, ислам динен тулыһынча кабул итегез һәм дә шайтандың эзләреннән артыннан бармагыз. Ул һезгә дошмандыр ди. Yani Allah Subhanahu Taala bizga bunda iskatib ayta, tулыһынча dinigizde kabul итегез ди. Кайһы бер дини тәгълиматларны кабул итеп, кайһы бирләрен төшереп калдырмагыз ди. Кайһы бирләрен һезгә охшаганын, күңелгә якынын кабул итәргә, кайһы бирләрен нәфсегез артыннан әйреп инкар итәргә кирәкмәй. Yani Allah Subhanahu Taala Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям үзенең сүзләрендә лә безгә шуның турында күп yetkерә. Шуңа күрә үзегез уйлагыз, кайһы бер кешеләргә әйтһәң, ураза тотырга, намаз укырга, икенче зур гамәлләрдә эшләргә кирәк дип әйтәм, улар әйтә: "Юк, миңа ошоны эшләһәң шул җитә" дип әйтә. Ягъни кайһы бер гамәлләрдә без Аллаһ өчен эшләйбез, Аллаһ Таала кушкан дип эшләйбез. Ләкин шул ук Раббың һиңа әйтә: ураза тотырга, закат түләргә, хаҗ кылырга һәм башканы. Шуңа күрә динебезне тулыһынча кабул итәйек һәм дә ошо марафонда ошондай темаларга, актуаль темаларда үзебезнең йөрәгебез аша үткәреп, Аллаһтың кайһы бер әмерләрен үтәмәһәк тә, күңелебез белән кабул итеп, Аллаһка шөкр кылайык. Ассаламу алейкум.